Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala khatamil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran ila yawmiddin. Барша мақтаулар, ылыклаулар, хәмд сәнәләр, галәмнәрне, бөтен мәхлукатларны юктан бар кылучы Аллаһ Тәгалә Раббыбызга булса иде. Җир йөзенә рәхмәт йөзеннән җибәрелгән Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелдән чыккан салават шәрифләребез ирешсә иде. Хөрмәтле райондашлар, мөхтәрәм дин газиз кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә үзенең Коръән дигән китабында әйтә: "Фә'ләм аннаху ла илаһа илляллаһ вастагфир ли занбик." Һәм бел, дөреслекдә Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы һичбер зат юк, һәм үзеңнең гөнаһың өчен Аллаһ Тәгаләгә истигъфар кыл. Дин кардәшләрем, менә ушбу аятта Аллаһ Тәгалә безгә әмер итә гыйлем алырга. Әлбәттә, гыйлем дигәндә бу инде шәригать гыйлеме турында сүз бара. Һәрбер мөселман, дөньяда яшәгән һәрбер кеше хакыйкатьтә иң әүвәл үзенең Раббысын өйрәнергә тиеш. Без белергә тиеш Аллаһ Тәгалә кем ул? Аллаһ Тәгаләнең исем сыйфатларын. Без белергә тиеш Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен, тыюларын. Һәрбер мөселман кешесе белергә тиеш Ла илаһа илляллаһ Мухаммаdur Расулуллаһ кәлимәсен. Аларның мәгънәләрен, шушы кәлимә безне нәрсәгә чакыра? Һәрбер мөселман кешесе өйрәнергә тиеш, мисал өчен, намазны. Бу намазның шартларын, бу намаз кайчан укылырга тиеш, намазның төрләрен, намаз кайчан кабул була, кайчан кабул булмый. Әлбәттә, аңа кадәр өйрәнергә тиеш тәһарәт дигән бик зур гыйбадәтне. Бу тәһарәт кайчан кабул ителә, кайчан кабул ителмәй. Мөселман кешесе өйрәнергә тиеш закат мәсьәләләрен, ураза мәсьәләләрен, өйрәнергә тиеш хаҗ мәсьәләләрен, белергә тиеш нәрсә ул хәләл, нәрсә ул харам, нәрсә ул гынаһ, нәрсә ул гынаһ түгел. Һәм инде, дин кардәшләрем, әлбәттә, моның бердән-бер юлы ул менә шушы шәригать гыйлемен алу. Ул инде, әлбәттә, парта артында утыру. Ул инде, әлбәттә, берәр файдалы китап уку белән була. Ул була ала берәр файдалы вәгазь тыңлау. Ул була ала мәчетләрдә дәресләр алу белән. Һәм дә, мөхтәрәм дин кардәшләрем, менә шушы инде бик зур форсаттан файдаланып, һәр кайсыгызга да әйтәсем килә һәм чакырасым килә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән безнең мөслим җирлегендә Үзәк Җәмигъ мәчетендә атнага бер мәртәбә якшәмбе көнне 7 марттан алып дәресләр башлана. Бу дәресләр нәрсә белән үзенчәлекле? Беренчедән инде ул атнага бер генә мәртәбә булачак. 7 март, 14, 21, 28 март һәм дә 4 апрель белән тәмамлана. Менә шушы көннәрдә, бу инде якшәмбе көннәре безнең була дәресләр. Алар инде башлана сәгать кичке 3-тән һәм инде тәмамлана 5-тә. Әлбәттә, бу бик зур форсат ни өчен? Чөнки бу дәресләр көн сайын үтми. Бу дәресләрдә инде без иң әүвәл иман нигезләрен өйрәнәбез. Без өйрәнәбез Аллаһ Тәгалә Раббыбызны. Без өйрәнәбез аның хакларын безгә карата. Һәм инде шулай ук өйрәнәбез иң әһәмиятле булган гыйбадәтләрне: намаз, ураза, закат. Һәм инде кемнеңдер кызыксындырган сораулары булса, әлбәттә, ул инде анда җавабын да алачак. Шуңа күрә, дин кардәшләрем, һәр кайсыгызны да чакырам, рәхим итегез. Ва саллаллаһу ва саллама ва барака ала Мухаммад ва ала алихи ва сахбихи ва саллам.